Игенченең күңеле кырда бүген. Әйүпов крестьян фермер хуҗалык уңганнары да басу кырларыны иңли. Хуҗалык 100 гектар майданда орпа чәчүне төгәлләп, язгы бодай чәчүгә кереште. 800 гектар язгы бодай чәчәбез. 260 көзге бодай чәчелгән. Арпа 100 гектар чәчтек инде. Пар җире калганнан соң безнең 180-190 гектар пар җире кала чиста парга. Ишқан түсте язгы чәчүгә чыктык. Коллективта 15 кеше. Чәчүләрне бетерүсендә эшләйбез инде. Бригадир Марат Халимов кул астында 15 кеше хезмәт куя. Язгы чәчүгә 10 берәмлек техника җәлеп ителгән. Басуларда бүген чәчү катлаулы ашлама белән башкарыла. Тамырларын ныгыту өчен Әйүповлылар бу практиканы елда уңышлы куллана. Күптән эшлим инде. Язгы чәчү семинар ташымына Әйүпов фермер хозяйствосына тырышабыз. Уңышлы яңгыр жауып торып дип, яңгыр жауды. Җылылык булса, булар инде, иншалла. Шушы көннәрдә Воронеж шәһәреннән АТМ 12 маркалы ашлык киптерү җайланмасы да кайтып җитәргә тиеш. Шиятүбә авылындагы мастерской һәм склад территориясендә быел автоүлчәү һәм ягулык майлау материаллары урыны да ясалачак. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.